Аңлап булмый бу кәмитне, кем гаепле, кем хаклы? Хөкүмәт ул арада күтәреп куя хакны. Ошын эшкә ялгап булмый, юк яшәү уңайлыгы. Ә бит газ да, электр да халыкның үз байлыгы. Һәм менә тагын бер шигырь туйдырган булсам, кычкырыгыз сразу долой дип, туйдырмасам мен сезгә укыйм да, иҗат газабы дип атала. Бу үзем турында язылган шигырь. Тәнкыйть яза алмый аптырый филетончы Гыйсметдин. Темаларны барлый да ул, язар нәрсә юк битти. Чират иде кибетләрдә, шырпы иде дефицит. Хәзер нәрсә җаның тели? Ал агайны, рәхим ит. Транспортны сүгәр идең, әйтеп булмый авыр сүз. Бер атлы такси йөри, чиратларны күрми күз. Фатирсыз интекте халык, хәзер ул да җитәрлек. Элит йортлар сафка баса, матурлар ис китәрлек. Кием салым кибет тулы, ни генә юк базарда. Кинәт үзгәрде замана, тема бетте язарга. Хәзинәдә барсы да бар, кылбаса да, балык да. Тик бер нәрсәгә дә җитми, акча юктыр халыкта. Кыскасы Гыйсметдин хәзер филетонны ташлады, дөнья матур, дөнья киң дип җырлар яза башлады. Менә кайсыгыз. Зур рәхмәт. Бер чыккач, тагын бер чыгармаслар. Безнең делегациядә шактый абруйлы кешеләр бар. Шуларның берсе Татарстанда бик танылган, Татарстанда түгел, татар дөньясында да Разил Исмагилович Валиев. Ул безнең Татарстан парламентында комиссия рәисе, әдәбият, мәдәният һәм әдәбият Разил әфәнде шагыйрь. Һәм ул минем кебек кенә язмый, ул серьезный шигырьләр яза. Мин шуңа күчер алдыннан исемдә калган бер серьезный шигырьне укыйм да, сүзне анарга бирәм, һәм сез аны яхшылап каршы алсагыз, сорасагыз, бәлкем берничә матур шигырь укып та китәр. Аның күбесе авылдан чыккан, аның исеме тагын кайттым дип атала. Монсы Бесмеха. Тагын кайттым, нигә кайттым соң мин? Кемнәр көтә монда, ниләр бар? Яшьлек үләннәрен, яшьлек сукмакларын үлән баскан, дуслар кетми, киткән сигән яр. Кайдасың сез, нәни аккаеннар, без утырткан матур юкәләр. Шишмәләре кипкән тугайлардан, сандугачлар киткән үпкәләр. Вакыт еге узган урамнардан, кемеш баскан әнкәй чәчләрен, авылда шул карт куналар кебек, жуйган ахыры бүген кичләрен. Тагын кайттым, ничек кайтмаскасың, тарта тамыр, тарта туганнар, тау битендә яткан каберләрдән, дәшә кебек дөнья куйганнар. Тагын кайттым, сагынып кайттым әле, йөрәкләрдә сагыш, давыл бар, ярый әле кайтып, сыйыныр өчен җир йөзендә. Парламентның комиссия рәисе Разил Исмагилович Валиев. Ил урманы көн тыныш аулый, урманда без куак түгел, әйдә түрдән зигәле, без бит монда кунак түгел. Чыннан да без монда кунак түгел, без монда үз йортыбызга килгәнчә килдек. Менә мин монда көне буе йөрим, мен әйтәм, монда бу шәһәрдә Ригада руслар, латышлар бармы? Югыйсә мин чыган сайын татар күрәм, монда безнең татарлар каршы алды. Менә бу залдагы татарлар җыелышып утыралар. Һәм менә ак яулыклы, ак шәлле әбиләрне күргәч, мин үземнең туганнарымны, үземнең әбиләремне искә төшердем. Һәм әбиемне сагынып та куйдым. Менә монда ак яулыклы бер апа утыра безнең кыйда, минем нәкъ әбиемә ошаган ул. Әбием минем бик тә яхшы кеше иде. Ул һәр вакыт дисбе тартып, тәсбих тартып утыра иде. Сездә ничек дип әйтәләр? Дисбеме, тәсбихме? Тәсбихме? Менә шул тәсбихын тартып утырган вакытта бер заманны
Мен Аллахты авылда яшейдім, жібе жүріп бітті де, аның түймелері, себеплері шешілді. Шуннан соң біз апа белән җыйдык та, яңа бер җепкә аны тезеп куйдык, әбигә бирдек. Әби аны сорап карады да, юк, моның белән мин дуга укымыйм дип алып куйды бер кырыйга, һәм яңа тәсбихын тарта башлады, дисбихын тарта башлады. Мен әйтәм, әби, нигә ул дисбихны тартмыйсың? Улым, анда бер түймәсе җитми ди. Без аның бер түймәсен кайдыр югалтканбыз, 99 орнына 98 түймә генә калган. Мен моны ни өчен искә төшердем? Чөнки менә без бүген Татар конгрессыннан, Бөтен Татар конгрессыннан монда җыелышып сезнең янга килдек. Монда Польша татарлары да килде, Белоруссия татарлары да килде, Литва татарлары да, Латвия татарлары да, без инде менә Казан татарлары. Татарлар бөтен җирдә дә бар. Менә безнең бу бөтен дөньяга чәчелеп, сибелеп яшәгән татарларыбыз менә шушы тәсбихның дисбихның көймәләре шикелле. Әгәр дә без сезнең янга килмәсәк, Литвага бармасак, Белоруссияга бармасак, башка җирдә Үзбәкстандагы, Казакъстандагы, Башкортстандагы татарлар янына бармасак, аларның хәлен белмәсәк, алар күтәргән проблемаларын бергәләп хәл итәргә тырышмасак, безнең дуабыз дөрес булмас иде. Дисбит түймәләрен ничек итеп 99 дисбит түймәсе бер-бер артып тезелеп торган кебек, безнең һәр төбәктә яшәгән татарыбыз шушы тәсбихның, шушы дисбитның түймәләре кебек. Чыннан да без бер-беребезне онытырга тиеш түгел. Безнең дисбитның бер түймәсе дә югалырга тиеш түгел. Әгәр аның бер генә түймәсе дә югалса, безнең дуабыз дөрес булмас, безнең дуабызны Аллаһ Тәгалә кабул итмәс. Менә шуңа күрә мин әйткәнчә дисбит дип әйтәләр, тәсбихе дә бар. Орчык тартып әби җиберләде, эрли-эрли җырын җырлады. Жын бәйләгән кабам кояш кебек, орчык җибем кояш нурлары. Әби, синең истәлекне ничек кенә инде яңартыйм, кулларымда синең серле дисбең, күз алдымда җылы мич артым. Минем әткәй, синең шахтерлыгың, зур Исмәгыйль аның исеме, күчтәнешкә җимен шалып кайткан, төшләреннән җыйган дисбеңне. Шул дисбеңне тартып ялваргансың, нык булсын дип шахта терәве, теләкләрен кабул булган синең, әлдә тибә әткәм йөрәге. Сугыш килгән, шул дисбеңне тартып, син озатып аны калгансың, күз яшенә манма сүзләреңне, ишеткән тик яшел намазлы. Әткәй хәзер телевизор карый, Алланы ул бераз оныткан, тик шулай да сине онытмаган, кабереңә кайын утырткан. Күз яшьләрең сеңгән намазлыкны яшереп куйган сандык төбенә, искә төшкән сайын алып карый, ул кадәр күфер түгеллә. Кулларыма серле дисбин тотып, мич артында уйлап утырам, мич җылый да җылый, әллә инде эченә кайгы кереп утырган. Йорт салыгыз, уллар үстерегез, бәхет керсен дидең өйләргә, насыйп булсын дидең туган җирдә, уразынага ятып үләргә. Иген чәчмим әби, ачуланма, бер җил куар шунда җыр язам, җыр язу шул кадәрле авыр, җибәрми ул балса бугазда. Дисбең исән, күрсәң иде әби, дөнья хәзер ничек үзгәргән, ә мин һаман тугрылыклы сиңа дисбит зәм әби сүзләрдән. Монда әбиләр генә бабайлар гына утырмый, монда бик чибәр кызлар да утыра, утырда инде Рауи бик матур дип әйтте. Шуңа күрә мин аларга багышлап бер шигырь укыйм да, шуның белән тәмам итәрмен. Ул шигырьгә музыка язганнар иде, Ризахияров, Венера Галиев бәлки сезгә килгән җырлагандыр да, әмма ләкин мин аны шигырь дип язган идем. Зинһар өчен кермә төшләремә, зинһар өчен кермә төшләремә. Мин бит сине күптән оныттым, җәй җилләре күптән аңарттылар, тараттылар сагыш болытын. Зинһар өчен кермә төшләремә, уянам да ниндидер буйгам, әйтерсең лә су алмакчы булам, күптән кипкән сусыз коедан. Зинһар өчен кермә төшләремә, таң атуга төшләр өзелә, көннәремне, елларымны алдың, төннәремне калдыр үземә. Зинһар өчен кермә төшләремә,
Уртамашы күн айрақтан, сине түгел мин бит яшьлегемне шулай сагынам, шулай яратам. Зинһар өчен килмә төшләремә, минем хәлгә кемнәр төшенә? Сөям хәзер бары хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Рәхмәт. Dostlarım, sizin için Gərəy Rəhim'in Qalib İlyasov'un yazılan Gərəy Rəhim şiiri Unuttum Bulay.
birgalashib berimizda bir uchrashuv o'zi bir g'amardek shular bit hali to'tasha bergan namozdir hali inshaalloh shular edak sal ko'ngillar Zufar Xayriddin xonga so'zimizni berib she'rlar yoziladi ko'ngillashadi shabada Garmon şimdiler koydu Şimdiler kızlar ama para Yamaya diyelim duymay Şabata dolayım Tincalini gelmeyip Şabata dolayım Tincalini gelmeyip Eyler yirgen Niye yolu yürgen Eyler yirgen Niye yolu yürgen Şabata dolayım Tincalini gelmeyip Eyle bir yirgen Niye yoluz yürürgen Eyle bir yirgen Niye yoluz yürürgen Eyle gittik bir yirgen Sonra Matım jırlarıyla sizni şatlandırdı Aydar Gabdinov. Aydar Gabdinov. Sağ